Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыруда татар теленнән башка телләргә тәрҗемә итәргә авыр булган сүзләр турында сөйләшербез һәм аларга якынча аңлатма бирербез. Татарларның сөйләмендә бары тик безнең телебезгә генә хас булган сүзләрне еш ишетергә туры килә. Дөресен әйтик, бу сүзләрнең кайберләрен рус теленә дә тәрҗемә итеп була. Шулай да күп кенә сүзләрнең чын мәгънәсенә бары татар телен белүчеләр генә төшенәчәкләр. Кайвакыт татар милләте вәкиленнән дә бу сүзне рус теленә ничек тәрҗемә итәргә дип сорасак, ул да тиз генә җавап бирмәскә мөмкин. Бу кайбер сүзләрнең төгәл тәрҗемәсе яисә бердәм мәгънәсе юклыгы белән аңлатыла. Татарстан халкы исә үз чиратында республикадан читтә яшәүчеләрнең әйтик, әйдә яки индене аңламауларына бик гаҗәпсенә. Игътибарыгызга Татарстанда иң киң таралган һәм еш ишетелә торган үзенчәлекле сүзләрне тәкъдим итәбез. Әстәгъфирулла. Айрым бер үзенчәлекле интонация белән әйтелүче катлаулы сүз. Ул Алла ярлыкасын дигәнне аңлата. Шулай ук гаҗәпләнүне, кинәт булган эшкә хайран калуны белдерә. Берничә мисал. Әстәгъфирулла диген. Скажи прости, Господи. Әстәгъфирулла, син нәрсә сөйлисең? Бог с тобой, что ты говоришь? Абау универсаль сүз, аны тормышның барлык очраклары эчендә кулланып була. Нинди интонация белән әйтелүенә карап, сыклану, курку, гаҗәпләнү, җирәнү һәм башка хисләрне белдерә. Аны еш кына өлкән буын авызыннан ишетергә туры килә. Ул гомум төрки сүз, ләкин сүзлекләргә кертелмәскә дә мөмкин. Гадәттә ул рус телендәге ой мәгънәсендә кулланыла. Абау, нинди матур. Ой, какой красивый. Обоу, ордым, фу, устала. Урынлы булса булмаса да үзен хөрмәт иткән һәр Татарстан кешесе сөйләмендә инде сүзен куллана. Асылда инде рус телендәге ж кисәкчәсенә якын сүз. Ул хәтта мөстәкыйль сүз дә түгел, әмма бу бер көнне дә туктатмый. Шуңа күрә, әгәр дә сезгә кем дә булса әйдә инде дип әйтә икән, бу давай уже, пойдем уже дигәнне белдерәчәк. Татар теленең аңлатмалы сүзлегенә күз салсак, инде сүзнә түбәндәге аңлатмалар бирелә. Ул эшнең төгәлләнүен күрсәтә. Буйрык фигыльдән соң үтенү, түземсезләнү төсмере кертә. Әйткән сүзне яратмау, дөрестлегенә ышанмауны аңлата. Җиңелчә үкенеч яисә мәҗбүрилек хисе белдерү төсмере бирә. Берничә мисалга тукталып үтик. Ул зур инде, она уже большая. Кил инде, приходи, пожалуйста. Кыскасы, инде ул бары тик кисәкчә. Пора запомнить инде. Әйдә сүзе барлык татарларның һәм тулайым Татарстанның фишкасы дип тә әйтергә мөмкин. Бу сүзне тәрҗемә итәргә дә кирәкми кебек. Аны инде хәзер рус милләте вәкилләре дә аңлый. Әйдә сүзен ишетсәгез, сузып, тартынып тормагыз. Чакырган җиргә барыгыз, чөнки әлеге сүз рус теленә пойдем давай дип тәрҗемә ителә. Айда в Татарстан. Хоккей җанатарлар өчен бу сүз аеруча да якын. Сезон дәвамында алар яраткан командаларын әйдә сүзе белән җиңүгә өндиләр. Айда Акбарс, айда на хоккей. Тегени дип әйткәндә, кайвакыт татарлар үзләре дә сүзнең нәрсә турында баруын оныталар, яисә тел очында гына булган сүзне әйтә алмый торалар. Бу гыйбарәнең мәгънәсе гаять киң. Әгәр дә сез әңгәмәдәшегездән тегени дигән сүзләр ишетсәгез, димәк ул ниндидер бер билгеле әйберне күз уңында тота. Бар тик исенә генә төшерә алмый. Сез аңа вакыт бирегез, бәлки киләсе җөмләсендә ул әлеге серле сүзне әйтеп тә куяр. Тегени рус теленә тавеж предмет дип тәрҗемә ителә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бу урында бөек шагыйребез Габдулла Тукайның Туган тел шигырен искә алып үтәсе килә. И туган тел, и матур тел, әткә мәнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Сөйләм телебезне үстерү өстендә эшлик, аның үзенчәлекле якларын өйрәник һәм аны башка телләрдән кызыклы сүзләр белән баетыйк. Бүгенге тапшыру сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешергә язсын.